Эх, гомер дигәнең, уза да китә икән. Шул гомернең почмагында бер мизгел кала икән. Әйе, кеше гомерендә онытылмас мизгелләр бик күп була. Шуларның берсе мәктәп еллары хатирәләре. Бүген без үзебезнең арабызда белем алган, бик кадерле булган балачак достыбыз, сыйныфташыбыз Абайдуллина Нәсимә Таһир кызын матур юбилее белән котларга ашыгабыз. Дип башлаганнар сыйныфташларыгыз үзләренең җылы эчтәлекле котлау сәламнарын. 1970 елның 1 сентябрендә 18 кызыксынучан шук һәм шаян балалар Яңа Мастак авылы 8 еллык мәктәбенең бусагасын атлап кирдек. Сүзебез бүген безнең хакта түгел, арабызда үскән күркәм, бидрә чәчле, акыллы сыйныфташыбыз турында булыр. Үзенең җылы һәм ышанычлы канатлары астына 1нче сыйныф җитәкчебез Аксянов Равил Мустафович ул чакалды. Инде үзебез улыгаеп җитсәк тә, ул гомерлеккә безгә беренче һәм яраткан абый булып калды. Нәкъ ул каләм тотып авырлык белән безне беренче хәрефләр язарга, укырга өйрәтте. Барчабызның арасында дуслык тудырды. Нәсимә исә сыйныф исемлеге теркәлгән журналда беренче булды. Шуңа бар сыйныфташларны да котларга керешергә булгач, аны иң беренчеләрдән котлыйбыз. Дистәләгән еллар безнең мәктәпне бетереп чыгуыбызга узса да, без һаманда бер гаилә булып аралашабыз. Бу әлбәттә арабызга җылылык һәм хөрмәт, дустана мөнәсәбәт салучы абыебыз ярдәме аркасында. Булган серләребез, шатлык кайгыларыбыз белән бүлешәбез. Кирәк чакта киңәш сорыйбыз әле дә абыйдан. Без үзебезне бер гаилә балалары дип хис итәбез. Чөнки абый безне шул кадәр берләштергән. Шөкер, алар барысы да бу тормышта үз юлларын тапкан кешеләр. Арабызда табиблар да, укытучылар да, дин әһеле дә, гади эшчеләр дә бар. Ләкин кемнәр генә булмасыннар, алар бүгенге тормышта үз кыйблаларын югалтмаганнар, чын кеше булып кала белгәннәр. Шуңадыр да беркемнең дә тормыштан зарлануы ишетелмәде. Һәркем Ходай биргән гомеренә шөкранә кылып яши. Нәсимәбез, бүген сине котларга керешер алдыннан төрле теләкләр эзләдек. Дустыбыз, гомереңнең алда бик матур вакыты җитә. Инде күп авырлыклар күреп, шушы күркәм чагыңа җиттең. Алда исәнлекле, саулыклы, озын гыйбадәтле гомер көтсен. Алдыңа куйган бар хыял максатларың да чынга ашсын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт дигәннәре гел уратып узсын. Инде матур бәйрәмең күкләргә сыймаслык шатлык белән тулсын. Юбилеең гөрләп үтсен. Без исәнлек, саулык, алда да шушы тату балачак гаиләбез белән күрешүләр насыйп булсын дип телибез. Без бит сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Якын дустым, туган көнең инде килеп тә җиткән. Еллар арты еллар итеп сизелми гомер үткән. Бүләк итәм сиңа дустым шигырь юллары. Гел шатлыкта узса иде тормыш юллары. Телигәле теләкләрнең сиңа изгесен. Кыш аеның саф җилләре бәхет, тыныч гомер китерсен. Күңелләрең тыныч булсын, һәр эшләрең уң булсын, йөрәгеңдә гомер буе яшәү дәрте нур булсын. Хөрмәтле Нәсимә Таһировна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр өздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Сипкәндәй сихерле нурын агыла да агыламын, җил көндереп күңелләргә килеп урала.
Әйтер сүзін әйтә беліп, нигенә күрсә дә түзіп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Безнең генә халык җырлый белә, шулай янып, йөрәкләрне билә бала якты хыяллар. Булсак та кайларда гына күрешергә җай табыла, бергә калыйк, аерылмыйк дуслар, туганнар. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйп